Безнең Тавастыбайлар авылында эшләп килә торган музейбыз инде 20 еллап элек ясалган иде. Әкрен генә экспонатлар җыя башладык. Безнең бу музейның башлангычы бәлкем Бадыков Ринат Мирхатовичтан да тора торгандыр. Ул безнең шундый мәдәният йортында эшләгән идеяларыбызны, уйлап тапкан әйберләребезне күтәреп ала торган кеше буларак, менә шул вакытларда әзрәк нигез салып әйберләр җыя башлаган идек. Аннары соң безнең музейның сәбәпчесе, төзүнең сәбәпчесе безнең авылыбызның колхоз җитәкчесе Мисхат абый Гайфуллин булды. Аның менә бик күп безнең Мисхат абыйдан бик күп материаллар калган. Ул әйтерсеңне безнең өчен генә калдырган кебек аның 68-нче елларда, 64, 65, 70-нче еллардагы аның халык алдында сөйләгән отчет сөйләү җыелышлары, ул вакытта безнең колхоз миллионер исемен йөрткән. Менә шундагы бөтен цифрлар, аннары соң фирмаларда сарык, от сарайлары, отлар күп булган, 18-әр доярка булган, 20-шәр скотник. Менә шул замандагы безнең Мисхат абыйдан калган менә шушы молния яшеннәр чыгаралары элек. Менә шушы әйберләр безнең бөтенесе дә Мисхат абыйдан калган. Һәм менә ул башлап калдырган булган почет китабы. Почет китабын без искән контордан табып, әле менә яңа гына белдек, 1970 елда безнең бер колхозчыга атказанган колхозчы исеме бирелгән икәнен белдек шушы китап буенча. Һәм 25 ел Мисхат абыйның үзе эшләгән өстәле, аны да алып килеп куйдык. Һәм ул вакытта инде менә политик куллар булган бөтен аларның бөтен әйберләре шушы өстәлдә саклана. Һәм менә шушы безнең коммунизм таңы 1971 елгы санында безнең Сәлимова Рәйсә апага атказанган сантехник исем бирелгән. Һәм берничә кешегә атказанган исемнәр бирелгән. Менә шушы газета битләрендә урын алган. Һәм 1986 елда безнең колхоз суган игү буенча республикада беренче урын алган. Һәм менә шунда бүләк ителгән байрак. Байраклар безнең әлбәттә берничә төрле булганнар. Ләкин менә бүгенге көнгә менә шушы байрак сакланып калган һәм бердән-бер Тассырның менә гербы сакланып калган. Элек бу Тассыр герблары безнең иске конторда бер бүлмә бар иде. Анда яшь парлар язышадыр. Шуларны никахлаштыру, язылыштыру вакытында шушы герблар тора торган бик матур булып, бу шуннан алып килгән герб. Аннары соң Тавастыбайлар авылы инде ул үзенең болтоссалар белән дан тоткан авыл. Менә шу бу шкафлар, менә бу шкафлар барысы да үзебезнең авыл кешеләре тарафыннан ясалганнар. Алар инде күптән мәрхүм, мин аларның исемнәрен хәзер әйтә алмыйм. Һәм кул эшләре осталары бездә бик күп. Хамидулла Рим апа, ул алдынгы сыер савучы, район советы депутаты булган. Менә аның кулдан эшләнгән эшләре, Әләнең кулдан эшләнгән эшләре бу гына түгел. Ул улттан да салда, пиштә чыгара, шигүдә шигә, алъяпкычлар да тегә. Мондый кешенең кулыннан гөлләр тама диләр. Һәм менә шушы мендәрләр безнең файбызда да бар, Гөлсинә апа Хайруллинаның кул эшләре. Әйткәнемчә, бездә атказанган кешеләр күп. Менә шуларның берсе безнең атказанган зоотехнигыбыз Рәйсә апа, Вәлиева Рәйсә апа. Һәм аның кайчан бирелгән бөтен документлары монда саклана безнең өстәлдә. Һәм менә быел менә Сөембикә журналы безнең колхоз турында, Яңа ел колхозы турында менә шундый уртада гына бер материал чыкты. Бу 1964 елда чыккан. Егетләр, кызлар инде кайсы мәрхүм, кайсы исән. Аларны ык буенда сыер сауганда төшереп алып киткән булганнар. Тассырның 100 еллыгы булгачтын инде быел шушы журналның уртасында басылып чыкты. Һәм безнең менә монда җитәкчеләребез күрсәтелгән. Буыннар алмашып бара. Мисхат абыйдан соң безнең Сабиров Мулланур абый эшләгән. Менә мин сөйләп киткән Рим апалар, алдынгы даяркалар бөтенсе дә шушы. Бу партияның конференциясының 1985 ел 30 ноябрендә конференциядә төшкән фотолары аларның. Һәм инде менә шушы халык инде безнең менә шушы карточкалар белән бик каты кызыксыналар. Бу безнең авылыбыз яшьләре, кайсы ык буенда төшкәннәр менә Сабан туй вакыты. Менә бу ханым безнең бик иртә китте, ул безнең киномеханик, тегүче, шигүче, җырчы, гармунчы Кәүсәр апа иде. Гомеренең соңгы елларын киномеханик булып үткәрде ул. Шушы мәдәният йортының иң әйбәт гармунчыларының иң актив кешесенең берсе иде.
Менә бу безнең алма бакчасы каравылчысы Шакир абзый, Ямалиев ул. Ямалиев дип атала, татарчасы, русчасы Ямалиев. Яңа ел колхозының алма бакчалары, алмалары 1964 елларда халык казанышлары күргәзмәсендә беренче урында торган. Иске авылда пластилиннан эшләнгән менә шушы фотоларны контур алдына куйган булганнар. Алдынгылар рәтендә. Менә 1973 елда атказанган исеме бирелгән абзый бусы. Бу әбинең кем икәнен белмәдек. Дәвек авылыннан Фәния апа булды. Дуңгыз караучы, әминсе Әхмәт абзый Дәвек авылыннан тракторист. Аларын билдек. Булар шул кешеләр, буларны инде без табып, үзебез изләнеп табабыз инде, һәм без буларны быелгы театрда кулландык. Менә бу үлчәүләрне Ленинград блокадасында без балалар белән эшлибез. Менә шунда инде балаларны алып кирип, ипинең ничә грамм булганын үлчәп, әле монда икмәге дә бар, күрсәтеп, балаларга әңгәмәләр үткәреп, төрле чаралар үткәрдек. Һәм менә безнең бер генә хат, фронттан килгән безнең бер хат сакланып алган. 101 яшькә хәтле яшәде. Әбинең исемен оныттым, үлде. Шуның иреннән фронттан килгән хаты булган бу. Моны укып булмый, бәлкем экспертлар укый торгандыр. Әзгенә адресы да бар. Менә шул хат бездә саклана. Үзе безнең авылдан киткән, сугышта үлгәннәр, кайтып үлгәннәр, менә шушы пишмакта инде безнең сугыш темасы яктыртыла. Аннан соң безнең авылдан бит инде бик күп кешеләр чыккан. Ишетеп белгәнегезчә, Әсәр абый Абдуллин дирижер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, гомере буе җыр һәм бию ансамблендә эшләгән ул дирижер булып. Менә шуның турындагы стенд бу Әсәр абый Абдуллин, аның әтисе Хәниф абый Абдуллин колхозның беренче колхоз председателе булган. Һәм ул 14 яшеннән урамда аунап яткан гармунны табып, шуннан гармун көйләреннән тизмә ясаган кеше. Без аның бүгенге көндә, аның исән туган йорты, анда инде истәлек тактасы куелган. Һәм безнең авылдан чыккан Наил Нурдинов дигән кеше, ул гомер буе Түбән Кама шәһәрендә 7 чишмә берләшмәсе оештырып, җырлы, биюле берләшмә, аннан соң спектакльләр куя башлаганнар. Һәм аларның менә белдерүләре, менә аларның спектакльләренең билетлары бөтенесе дә менә шушында сакланган. Инде ул узган ел гына вафат булды. Бүген көндә сәхнәдә безнең Затник урман күреше элеп тора икән, ул Наил абый Нурдиновның хезмәте. Ул үзе художникта булган. Тавык караучы, ул вакытта атказанган дип аталмаган, халык тавык караучысы дип аталган. Гөлшира апа Билалова, менә аның бүтән документлары булган. Ул алдынгы тавык караучысы, шулай ук халык казанышлары күргәзмәсендә ул беренче урында торган. Һәм кукуруз игү буенча 1985-87 елларда безнең Гайниев Роберт абый, аңа инде беренче тапкыр Жигули машинасы бүләк ителә. Районыбыз буенча ул беренче урын алган. Менә бу экспонаты безнең бүре тукмагы дип атала. Элек бөтен кешеләрдә дә мылтык булмаган, гилдә булмаган диярлек мылтыклар урманга барганда инде авыл халкы үзе белән менә шундый корал ала торган булганнар. Бу коралның бу башынаның тояк тыгылган, сабы булган аның, һәм менә шулай итеп ул сугарга җайлы булган инде. Үзләренең саклану чарасы булып кулланган. Бабайлар сөйләвенчә, бу инде безнең бүре тукмагы дип атала. Борынгы менә бу радио бәдәре белән моны урамда тотып йөргән булганнар. 1960 елларгы радио бу. Моны кемнеңдер баласы китерде. Көтүгә чыккан өчен бер әби биргән аларга моны. Бу миңа кирәкми инде. Менә бусының тарихы шундай. Бусын инде Минзәләдән бер бабайның гаражыннан таба алып кайттык. Бусын әминсын инде Казан юлында күрсәгез, у Самовар дигән кафе бар. Шуның хуҗасы безгә кунакка килде узган ел. Нурулла Гариф дигән публицист, язучы, журналист белән алар бергә килделәр һәм менә шушыны бүләк итеп киттеләр безгә. Шулардан килгән истәлек. Менә монсы инде, менә бу кулюк дип аталалар элек. Бу кулюк. Бу минем әбиемнең кулюгы. Ул 93 яшькә җитеп үлде, бик дини иде һәм аның менә ичендә дини китаплар да бар. Ләкин без аны укый белмибез. Менә әбиемнән калган кулюк. Сумка дип аталамынса. Менә бу безнең Уфалы арбасы дип аталган бу безнең. Уфалы арбасын минем күршем Абдуллина Рәхимә бирде. Ул безнең өр-яңа иде.
Мынсын инде ватылгачтын сопларын biz аның яңарттык. Ләкин бу тәгәрмәчләр бер кодаксыз эшләгән тәгәрмәчләр. Анда бер кодак та юк менә бу урында. Монда гына булырга. Может, әзрәк кенә. Абдуллина Рәхимә патаныдык. Ә менә мынсын бу чонаны безнең күршебез Абдуллин Хәниф абыйдан алып чыктык. Ул бик яхшы плотник иде, үзе ясыйдыр, үз куллары белән ясаган чона. Без бәләкәй чакта уйнап үскән чона инде. Менә бусы безнең инде борынгы түрләмә, пич кырларына, түшәм кырларын каплап торыр өчен шулай итеп кулдан ясап эшләнгән түрләмә. Моны безгә Мисхат абый Гайфуллинның хәләл җефете Әминә апа бүләк иткән иде. Музейыбызны эшли башлагачтында. Шуның истәлеге. Менә бу чаршау мин әйткәнемчә Хәмидуллина Рим апа яши безнең авылыбызда. Бик уста кул эштәсе, кул остасы. Менә шуның ясаган чаршауларының берсе безнең музейыбызга бүләк итеп бирде. Бу да кодаксыз шифонер, без генә кодаклап бетердек. Кулдан эшләнгән. Бусы үзебез укыган парты. Менә монда ничәнче җылгы китап? 65-нче елгы китап, менә туган тел китабы инде бу.